Эш беткәч, уйнарга ярый. Габдулла Тукай. Бик матур бер җәйге көн, өстәл янында бер сабый, ян тәрәзә каршысында иртәге дәресен карый. Чын күңел берлән укый ул, кат-кат әйтеп һәр сүзен. Бик озак шунда утырды, бер дә алмастан күзен. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. И сабый ди, әйдә тышка, ташла дәрсең, күңелең аш. Җитте бит, бик күп тырыштың, торма бер җирдә һаман. Чыкчы тышка, нинди якты, нинди шәп уйнар заман. Бу кояшның сүзенә каршы җавабында бала: "Тукта, сабыр ит, уйнамыйм, ди, уйнасам дәресем кала. Көн озын ич, ул уенның мин һаман вакытын табам. Чыкмамын тышка уенга, булмыйча дәресем тамам." Ул шулай дип кимчелек бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап ябышты дәрсенә. Өй түрендә шул заман сайрый ботакта сандугач. Ул да шул бер сүзне сайрый: "Әйдә тышка, күңелең аш. Җитте бит, бик күп тырыштың, торма бер җирдә һаман. Чыкчы тышка, нинди һәйбәт, нинди шәп уйнар заман." Сандугачка каршыга биргән җавабында бала: "Юк, сөекле сандугачым, уйнасам дәресем кала." "Туктале, бетсен дәрес, ди, әйтмәсәң дә уйнарым. Син дә сайрарсың матурлап, мин авазың тыңларым." Ул шулай дип һич зарар бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап кереште дәрсенә. Шул вакытта өй түрендә бакчада бер алмагач чакыра тышка сабыйны: "Әйдә тышка, күңелең аш. Бик күңелсездер сиңа эштә утырмак һәр вакыт. Әйдә, чык син бакчага, җитте хәзер уйнар вакыт." Алмагачның сүзенә каршы җавабында бала: "Юк, сөекле алмагачым, уйнасам дәресем кала." "Тукта, сабыр ит аз гына, ди, и кадерле алмагач, һич уенда юк кызык, дәресем хәзерләп куймагач." Күп тә үтми бу бала куйды тәмамлап дәрсене. Куйды бер читкә җыеп дәфтәр, китапны барсыны. Чыкты йөгереп бакчага: "Йә, кем чакырды дип мине? Әйдә, кем уйный? Тәмам иттем хәзер мин дәрсеме." Шунда аңгар бик матурлап елмаеп килде кояш. Шунда аңгар кып-кызыл зур алма бирде алмагач. Шунда аңар шатланып сайрап җибәрде сандугач. Шунда аңгар баш иделәр бакчада һәрбер агач.